Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarыбыз. Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар халкы элек-электән кунакчыллыгы, юмартлыгы белән аерылып тора. Бездә һәр бәйрәмне диярлек зурлап үткәрәләр. Бәйрәмнең алыштыргысыз бизәге ул әлбәттә алып баручы. Бүгенге татар мәҗлесләре ничек үтә һәм анда алып баручының роле нинди? Әңгәмәбез шул хакта булыр. Кунагыбыз исә танылган алып баручы, пародия остасы Айнур Сөләйманов. Хәерле көн, Айнур, исәнме? Исәнмесез, Гөлүсә, исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Сине ашкына килдек сезнең студияга. Менә ниһаять Айнур бездә кунакта, димәк инде башласак та була, шулай бит Айнур. Әлбәттә. Менә алда әйтеп үткәнемчә, безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз һәм әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Айнур, әңгәмәбезгә күчкәнче башта инде сюжет карап үтик әле. Ул инде сезнең хакта булыр. Бергәләп карыйк. Студиябезнең бүгенге кунагы Айнур Сөләйманов. Төрле чаралар, концерт кичәләр, мәҗлесләр алып баручы, пародия остасы, конферансье, шоумен. Айнур Казан егете, бала чагында музыка мәктәбендә укый. Соңрак Ахадиев исемендәге Казан музыка көллиятендә татар халык җыры бүлегендә белем ала. Төрле вокал конкурсларында катнаша. Айнур Сөләйманов киң кырлы иҗади шәхес. Хәрби хезмәттә шигырьләр дә иҗат итә, кайткач илһамланып җырлар яздыра. Уен көлкесе, шәхси стиле, шаяру манерасы белән төрле бәйрәмнәрнең күркенә әверелә. Менә шундый талантлы егетләребезнең берсе Айнур Сөләйманов бездә бүген кунакта. Һәм без бүген бик кызыклы темага сөйләшәбез, шулай бит Айнур. Сөйләп үтә әле безгә. Менә бүгенге татар мәҗлесләре ничек үтә? Халыкны ничек көлдерәсез? Татар мәҗлесләре инде матур үтә, дип әйтик беренчедән, бергәләшеп. Халык белән үтә, бергәләп җырлыйбыз да, биебез дә, уйныйбыз да. Инде үзебезнең телне, үзебезнең моңны, үзебезнең җырларны кертәбез әлбәттә. Һәм инде бергәләп менә барысына да урын җитә дип әйтик. Бу алып бару өлкәсенә моңы да, җыры да, алып баруы да, инде барысы да бергә булганда шулай бәйрәм матур уза. Менә уеннарга килгәндә, бүгенге көндә нинди уеннарны үтемле дип әйтеп була? Уеннарга килгәндә, мин инде алып барган дәвердә карыйм, нәрсә үтәсен, нәрсә актуаль. Инде һәрбер бәйрәмнең уникальлеге бар, һәрбер бәйрәмнең стиле бар дип әйтик. Шушы алып барган вакытта кирәкме уен, юкмы, бәлки бу алып барган дәвердә сөйләшергә кирәктер. Кайбер чагында уйнатырга да кирәк. Иң мөһиме инде уен өчен алып бармыйбыз бәйрәмне, алып барган дәвердә инде карыйбыз. Нәрсәсе менә хәзер актуаль булачак һәм нәрсә хәзер кирәк тамашачыга, кунакларга. Менә аннан соң мондый әйбер дә булырга мөмкиндер. Әйтик, мәсәлән, бер уенны бер җирдә кабул итәләр, икенче җирдә бөтенләй дә кабул итмәскә мөмкиннәр. Менә аның андый вакытта бар импровизация дигән әйбер. Инде ул төрле бер уен төрлечә үтәргә мөмкин, төрле җирдә. Һәм инде аның беләсез, аны уены түгел, ничек син аны тәкъдим итәсең, кунакларга ничек син аны үткәрәсең, менә шунысы мөһим. Беренче урында шунысы тора. Чөнки иң әйбәт уены да әгәр дә син аны кызык иттереп ирештермәсәң, ул кызык үтмәскә мөмкин. Менә без сезнең белән күптән түгел генә бер чара алып барган идек, шулай бит бу рәсми чараларның берсе дип әйтсәк тә дөрес булыр. Менә мин үзем өчен шундый нәтиҗә ясадым. Миңа калса, менә мондый мәҗлесләрне алып бару ул күпкә авыррак шикелле. Чөнки инде беренче чиратта харизма булу шарт һәм шулай бит. Һәм алып баручының энергиясе ташып торырга тиеш кебек. Һәм менә бу әйбер барлык алып баручыларга да бирелми миңа калса. Һәрбер алып баручының үзенең эчке дөньясы, үзенең штрихы бар дип әйтик. Кемнеңдер алып бару стиле күбрәк романтик, күбрәк бәлки шигърияткә бирелгәндер. Кемнеңдер энергетикасы ташып тора, ул дәртле, аңа теге бик шигырь килешү җитмәскә мөмкин. Шуңа күрә һәрбер алып баручы, һәрбер кеше ул уникаль. Менә шу уникальлекне чыгарырга кирәк, шушы уникальлекне үстерергә кирәк, минемчә. Менә тел мәсьәләсенә дә кагылып китсәк иде, бүгенге көндә татар мәҗлесләре үзенең актуальлыгын югалтмыймы? Аллага шөкер, татар мәҗлесләре уза.
Әмма нәрсә сизәм, Казанда менә безнең күбрәк инде үтә ике телдә үткәрергә сорыйлар. Татарча да, русча да, чөнки кунаклар арасында бар рус милләтеннән, башка милләттән булган кешеләр, һәм инде аларга да уңай булсын өчен, аларга хөрмәт йөзеннән ике телдә сорыйлар. Инде районнарга күбрәк барган вакытта, анда инде күбрәк татарча алып барырга туры килә. Әмма инде районнарда да кабер чагында теге Айнур әз генә русчасында кыстырырсың әле. Безнең кайтучы кунаклар бар шәһәрдән, әз генә кыстырырга кирәк дип, менә шундый үтенечләр белән, сораулар белән сораучылар бар. Ике телне бергә Ике телне шуңа күрә икесен дә тигез күрәбез. Әмма инде татар мәҗлесләренә килгәндә татарча әлбәттә үзебезчә матур итеп, рәхәтләнеп җырлап алып бары үзенә бер рәхәт. Менә еш кына әйтәләр бит әле, бәйрәмнең матур узуы ул алып баручыдан тора дип. Әмма алып баручы кызлыгыннан бәйрәм матур үтсен, өчен нинди шартлар булырга тиеш? Бәйрәм матур үтсен өчен алып баручы аңларга тиеш кая килгәнне, кемнәргә бәйрәм уздырганын аңларга тиеш, кем аның заказчиклары, кем аның кунаклары, нинди халык гомумән монда җыелган. Әгәр дә ул информацияны белсә, аңласа, аңа җиңелрәк булачак. Чөнки күбрәк информация килгән сайын, булган сайын, башта төрле идеялар туа, төрле фикерләр туып, менә шу матур фикерләрне җиткерергә шәхсән мин үзем тырышам. Чөнки әгәр дә мине мәсәлән чакырган заказчик дип әйтик, мине чакыра икән, менә кем икәнен белсәм, мин ул темага кереп китеп, шушы теманы үстерә алам. Әгәр дә ул темага кирәкми икән, мин аны нәрсәгә сөйлим инде, шулай бит. Шуңа күрә алып баручы ул беренче чиратта импровизатор булырга тиеш, әзер булырга тиеш күп әйбергә, уйламаган җирдән төрле ситуациялар килеп чыга. Ул аңларга тиеш кая килгәнне, кемгә алып барганы, һәм инде аның бүгенге көндә белеме теге бер яклына түгел, төрле яктан төрле специалист булырга тиеш дип әйтсәм дөрес булыр. Һәм шул ук вакытта миңа калса психолог та булырга тиеш. Әлбәттә, бу шулай ук иң төп шартларның берсе, кешенең эчке халәтен, нечкәлекләрен аңларга тиеш алып баручы. Менә чыннан да кунаклар арасында төрле рухтагы, төрле характердагы кунаклар булырга мөмкин. Менә бар шундый кунаклар, алар инде миңа эндәшмәсәләр, мине урынымнан сөлкетмәсәләр генә ярар иде дип утыручылар. Менә мин үзем дә мөгаен шундый басынкы кунаклар рәтенә керәмдер. Менә мондый шартларда ничек эшләргә? Андый кунаклар бар, шәхсән миңа да бәйрәм алдыннан килеп әйткәннәр бар. Айнур, сез алып баручы, мин алып баручы. Миңа зинһар бәйләмәгез, миңа килмәгез. Иң мөһиме, беләсезме, монда куркытмаска кунакларны. Инде ул алып баручы, ул теге каядыр читтә басып торып тора торган кеше түгел, ул бәйрәмнең бер өлеше булырга тиеш. Һәм инде минем ситуацияларым булган бар, шулай торып миңа килеп әйтеп, үзләре иң күп катнашкан, иң актив булучы кунаклар бар шулай. Менә миңа килмәгез зинһар дип әйтәләр иде, аның үзләре иң актив булалар. Иң мөһиме кунакларны ачарга кирәк. Әллә нинди талантлы кунаклар бар. Төрле шундый бер профессия буенча барса да, ул бик матур җырлый, төрле инструментларда уйный торган кунаклар бар. Менә шушы кунакларны ачсаң, инде матур яктан бу бик зур дип әйтик, зур бер нәтиҗә була бәйрәмнең. Чөнки дөрестән кунаклар белән уздырган вакытта, алар белән эшләгән вакытта бәйрәм матуррак уза. Менә әле шуңа да игътибар иттем, сез социаль челтәрләрегездә алып баручы ул дирижер дип язансыз. Димәк, инде кунаклар, алар музыкантлар дигәнсез, һәм аларның кәефләреннән дә күп әйбер тора. Кәефләр, төрле мәҗлеснең үзенең кәефе бар. Кайбер чагында кунак кәефсез килергә мөмкин. Кайбер чагында ул дөрестән дә миңа гына бәйләмәсләр ярар дип утырырга мөмкин. Кайберләре теге куркып калырга мөмкин алып баручыдан. Ләкин дә аңа карамастан, һәрбер теге алып баручының үзенең юнәлеше, инде синең кәефең бармы юкмы, син менә шушы бәйрәмне алып барырга килгәч, синең өстендә зур гына бер шундый теге миссия дип әйтик, шушы мәҗлесне онытылмаслык итеп, матур итеп уздырырга. Шуңа күрә монда инде барасың, алып барасың, һәм инде ситуациядан чыгып, менә шушы матур ситуацияләрне ясарга тырышу алып баручының роле. Максаты. Максаты. Айнур, миңа калса, менә мондый мәҗлесләр вакытында әлбәттә инде кызыклы хәлләр дә була торгандыр. Бәлки менә исегезгә төшсә, безгә дә сөйләп итәрсез. Була инде ул төрле вакытлар була. Теге менә соңгы ситуацияларның берсе ут бетте бездә, ут бетте, моторны алып бардым, бер 25 минут давыл чыкты да ут бетте. Ут бетте, бер нәрсә юк. Нишләргә? Ул иң беренче әлбәттә паникага бирелмәскә. Ул
Чөнки кунаклар да сезне тоя. Алар инде тоя башлаганнар, мин аларны каршылаган вакытта ук инде аларга атмосфераны бердем, алып бара башлауга инде теге җил давыл уйнады, ну төрле ситуацияларны уйнаттык, җил давыл чыкса да теге ут бетү белән паникага берилмичә генә без аны бүген теге аны минус түгел, плюс итеп ясарга кирәк. Бу туйны сез яисә бу мәҗлесне сез истә калдырачаксыз дип. Без махсус бәлки шулай эшләгәнбездер. Бу инде чыннан да бик үзенчәлекле мәҗлес була. Һәм без моны аралашып уздырдык, бер 3 сәгать булганбыздыр утсыз. Яңадан генераторлар алып килделәр. Ләкин утсызда алып барып була, әгәр дә синең тәҗрибәң булса, кунаклар белән аралаша башласаң, теге сөйләшә башласаң дип әйтик, алар бары аңлыйлар. Иң мөһиме аларны тотып тору. Менә тавыш теге микрофоннар булмау сәбәпле кычкырырга туры килде. Тавыш утыра башлады. Булай төрле биремнәр бирәсең, әйдәгез искә төшерәбез, нинди җырлар беләбез без, мәсәлән. Нинди җырлар беләбез без туй турында, әйдәгез искә төшерәбез. Әйдәгез, кем катып җырлый? Менә импровизация, аны бит инде без әзер түгел. Тәҗрибәгә карап без инде чыгабыз төрле ситуацияләрдән. Әйдәгез, һәрбер өстәлдән информация, ике факт сезнең турыда дип әйттем. Әйтәм, ике факт сезнең турында. Берсе дөрес, берсе дөрес түгел. Без әйдәгез, калганнар белик нәрсә икән. Ут инде теге үзем уйлыйм, эштән кайчан биреләр икән утны дип, үзем йөрим, кайчан күп мал бармы икәнен дип. Инде бу ситуацияларга әзер булырга кирәк. Яки менә шундый ситуациялар булып, бу тәҗрибәне тагын да арттыра. Алып барышының һәм инде мондый теге ситуациялардан чыгып, син үзеңне аңлыйсың дөрестән дә әзер икәнеңне. Һәм үз-үзеңә ышанышыңда. Әлбәттә. Иң мөһиме без матурдан чыкты бу ситуациялардан һәм инде бер кунакта теге ачуланып, нәрсәгә булай булды дип китмәде, бөтенсендә кәефе шәп булып матур итеп киттеләр һәм инде безнең тизенә шишеп аттык бу ситуацияны, генератор алып килделәр утның, кабызып 1 сәгать вакыт кирәк булгандыр. Менә шул 1 сәгатьне без инде аралашып, каядыр теге җырлашып үткән арада ул килеп тә җитте, утында кабыздык, музыка да булды. Шул гына теге урамда караңгы, иштә караңгы, булай музыка булды барысы да. Шуңа күрә теге мин аны алай бик каты күңелгә эшкә истә калган бәйрәм булды бу, ләкин алай теге башка бәйрәмнәрдән бик аерылып тора дип әйтмәсәм. Ләкин менә шундый хәлләргә дә әзер булырга кирәк икән. Әзер булырга кирәк, әлбәттә, әгәр дә синең берәр инструментта уйный белсәң, әйбәт инструментың булса, бу үзе бер плюс. Әлбәттә. Әгәр дә уйный белсәң, эшләсәң, бу теге синең көчле яң дип әйтик. Бер көчле яң булачак, менә шундый ситуацияларга тагын да әзер булуын күрсәтәчәк. Менә инструментлар дигәннән, мин кечкенә вакытта, гадәттә бит инде мәҗлесләр, әйтик, туганнар арасыннан берәр нинди актив кешегә тапшырыла иде, ягъни инде ул аны алып бара иде, яисә берәр абруйлы, анда хөрмәткә лаек кеше. Һәм әлбәттә инде мондый мәҗлесләр гармон, баян моңнарына үрелеп бара иде. Менә бүгенге көндә безнең гореф-гадәтләребез сакланамы? Гореф-гадәтләргә килгәндә, аларны сакларга тырышабыз. Инде һәрбер мәҗлескә теге гореф-гадәтне кертә дип әйтмәсем, ләкин элементар булган гореф-гадәтләребезне теге килен каршы алу булсын. Бит без аны инде элек каршылаганнар, мәсәлән, Киевның йортында, хәзер инде Киев йортында үтмәгәч туйлар, ресторанда үткәч, кафеда үткәч, аны эшлибез кафеда, рестораннарда киленне каршы алабыз. Әгәр дә инде ничек эшлибез без моны, әгәр дә әниянең теләге булса, бәлки алар ул гореф-гадәтләрне инде эшлидер. Без белмибез. Мин аларга тәкъдим итәм, әгәр дә әйтсәләр инде, Айнур, без әйдәгез каршылык дип, мин инде булышам. Бу бер гореф-гадәт, Киев күчтәнәчләре, килен күчтәнәчләре, бу барысы да шулай бар. Һәм инде менә кызык гореф-гадәтләргә килгәндә, һәрбер менә төбәкнең үзенең регионның үзенең була гореф-гадәтләре. Шушы гореф-гадәтләрне кабер чагында алып килеп, менә монда Татарстанда да ясыйлар, һәм инде үземә теге яңа ачышлар ясыйм. Кызык, мәсәлән, Башкортстанга килгәндә, анда, мәсәлән, Патнуста биюте бар киленне. Бездә андай бер юк. Безне аңламаска мөмкин, ләкин инде әгәр дә кәләш килгән икән безнең Башкортстаннан, без аны аңлатып үтәбез. Менә шундый традиция Башкортстаннан килгән, бүген инде катнаша алабыз дип, күрсәтә алабыз дип. Әйтик, мәсәлән, баянга кушылып җырлаулар. Баянга кушылып җырларга бу үзем өчен бик якын тема. Чөнки минем бүген көндә музыка белеме бар, һәм инде мин баян классын бетергән җегет. Инде бик яратам, әгәр дә кунак арасында бирәк тә теге актив шундый җырлый торган кеше булса, бу бирәк тә бәйрәмне күтәреп, баян белән микрофонны аңа тапшырасыз. Микрофонны инде үзебез башлап, әкертендә аңа тапшырырга мөмкин, ләкин инде беләсең ничек теге баян чыкканда мәгә җырлагыз дип микрофон тоттыру түгел. Әкертен генә аңа китерү менә шу тема аша сөйләп, менә безнең кунак арасында, мәсәлән, бар баянга җырлый торган иң шәп кунак. Әйдәгез, сезгә әле кем дип уйлыйсыз? Мәсәлән, бирдек, әйдәгез, эзләп карыйк, кем дип уйлыйсыз? Анда уже кунаклар белә бит кем икәнен, әйбәт.
килнең сорадың, аралаштың аз генә нинди җырлар җырлыйлар баянга дип мәсәлән. Яисә шундый монда шулай дип язылган, әгәр дә сез кунар каршы килмәсәгез, мин бу әйберне әйтеп китәм. Әгәр дә безнең мәсәлән Рамил абыйбыз баянга бер җырламаса, туебыз начар үтте дигән сүз. Әйдәгез, Рамил абый каршы килмәгез әле, җырлап. Рамил абыйны җырлатабыз инде шунда тырыштырабыз аны бер генә куплет булса да. Яисә әйтергә мөмкин, менә Кәләшнең бер хыялы бар, беләсезме соң? Ул әйткән имен, әгәр дә Рамил абый бер генә куплет җырласа, менә бер җырны, бик әйбәт булыр иде. Шунга ашырабызмы хыялын? Рамил абый, әйдәгез инде. Бергәләп икәүгә сезнең белән. Сез җырлагыз, мин алкышлап торам. Мәсәлән, менә уже аны бит теге килеп Рамил микрофонны тотып торган алай кызык түгел. Аны уйнатып, сөйләшеп, аралашып, ачсаң әйбәт. Кунакны, халыкны һәм инде кунак арасында да кайбер чагында теге син белмисең, төрле инструментта уйнаучылар бар. Әгәр дә баянны күтәреп, мәсәлән, баянчы уйный башласа, ул кешеләр дә ягына тәнәфестә килеп әйтергә мөмкин. Айнур, мин дә баянда уйныйдым бит дип. Мәсәлән, шуннан чамалы һәм менә уже башта идея туарга мөмкин. Кунаклар безнең арабызда кабатланмас кунак бар. Ул баянда уйный белә. Кем дип уйлыйсыз, мәсәлән? Все, бирдән баян әйдәгез әле, бер генә куплет. Истә калдырыйк, аннан киләсе буңа күрсәтербез менә ничек баянда уйнаганыбызны. Все, әгәр дә актуаль булса инде, әгәр дә туры килсә, әгәр дә теге туры килмәсә инде, син эшләмисең, син кунакның халәтеннән карап бу әйберне ясыйсың. Карыйсың. Менә монда импровизация дигән әйбер, аңлау, тыю дигән хис булырга тиеш. Менә Айнур туйлар темасын дәвам итеп тагын шундый сорау бирәсем килә. Агымдагы ел ул бит инде Кәбисә елы. Безнең халкыбызда аңа бәйле бик күп ышанулар да бар, шулай бит. Менә аңа карап туйлар саны кимерми икән. Мин шәхсән мин ул үземә бергә бик теге ни карыйм, миңа барыбер дип әйтик, әллә Кәбисә елы, әллә Кәбисә булмаган ел, булай туйларга килгәндә дә алай теге мин сизмим әлегә. Менә хәзер яза башлар, җәй буенча сорап, теге язларында сырлар, ураза хәтле күбрәк инде язучылар бар. Алай теге сизгәнем юк. Элек менә шундый бер бар, май аенда да теге туйлар үткәргә ярамый, алай үткәрмәгез дип теге шулайрак әйбер бар ул. Ләкин хәзер анда бер юк, май бик матур ай, теге ул Аллаһ Тәгалә бирелгән көннәр дип әйтик, еллар шуңа күрә әгәр дә өйләнәсең килә икән, нәрсәгә аны көтеп торырга ел тагын бер ел көтеп утырасың Кәбисә елы дип. Өйләнергә кирәк тә инде, хәтта матурына яшәргә кирәк. Барысы да безнең башта шуңа күрә ул ышанычлар, ул юраулар теге миңа калса бик кирәк әйбер түгелдер, ышанып утырырга алай. Май ае бит әле ул үзе килеш шикелле бит. Агачлар аклыкта. Шәп ай, май ае ул яшеллек ае, ул матурлык ае. Ул язның теге матур чагы, бөтен җирдә яфраклар, чәчәкләр, чәчкәләр чәчәк ата. Шуңа күрә ул теге туйлар өчен миңа калса бик матур ай. Әле мин үземдә әйтерим, теге өстәп, минем мәсәлән язылу һәм никах май аенда булды. Менә бит Аллаһка шөкер, матурлыгына шуңа күрә өйләндергән парларым да бар май аенда. Алай теге ул әйбергә карап инде әйтәм бит, утырмыйсың инде, минемчә дөрес түгелдер, кирәк әйбер түгелдер ул. Айнур, менә без беләбез, сез якташларыгыз белән дә бик тыгыз элемтәдә шулай бит. Сезнең әтиегез Апас егете, әле менә күптән түгел генә Апас якташлык җәмгыятенең 30 еллык юбилеен бергәләп алып бардык. Менә шушы урында әлеге чарадан рәхәт мизгелләрне искә алып үтик әле. Игътибар экранга. Күптән түгел Казандагы Апас якташлык җәмгыяте үзенең 30 еллыгын билгеләп үтте. Бу чара Казанда яшәүче якташларны үз кочагына алды. Бәйрәм чын мәгънәсендә гөрләп узды. Җәмгыятьнең уңышлы эшләвендә әлбәттә Казандагы Апас якташлык җәмгыятенең җитәкчесе, Россиянең Дәүләт Думасы депутаты Марат Габделхай улы Нуриевның тырышлыгы бик зур. Менә шундый матур эшләр белән тарихта эз калдырыйк, киләчәк буыннарга үрнәк булыйк. Монда шын безнең якташларыбызның зур кеше куелды, актив егетләребезнең, кызларыбызның аларга бик зур рәхмәт. Менә райондашларыбызга бик зур рәхмәт. Апастан 200-гә якын кеше монда шуңа матур итеп җыенып килгәннәр. Менә шундый матур безгә түгел бөтен халыкка үзләрен күрсәтәләр. Апастан халыкка нәрсә белән шөгыльләнә, нинди матур эшләр алып баралар. Бу безнең горурлыгыбыз да. Моның белән без мактана алабыз, моның белән горурлана алабыз. Тантаналы бәйрәмгә кадерле кунак итеп Апас муниципаль район башлыгы Айрат Габделхак улы Җиһаншин да чакырылган иде. Менә әйтәсе килә барлык якташларга бик зур рәхмәт. Бердәм булганнар өчен, бергә булганнар өчен безнең җитәкчеләребезгә дә бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә бөтен Апаста булган үзгәрешләр әлбәттә алар белән берлектә үзгәрешләр була инде. Киләчәктә дә районыбыз чәчәк атсын, матур булсын, күңел белән кайтырга бөтенегезгә язсын.
бәйрәм белән. Әлеге очрашу һәр апаслыны, һәр кунакны бала чагына алып кайтты. Күңел түрендәге иң самими хисләрне яңартты. Sizler üzülgende kulaklarını kırmadım, dişlerime girip durdum, isten çıkıp durmadım. И тау яғы, туған тупрақ, Иділнің оң қанаты, илімнің оң қанаты, сен минем дә қанатым. Туган як язмышы белән бер дулкында яшәүче, үз тамырларын онытмаучы опаслылар белән горурланмыйча мөмкин түгел. Әлеге юбилей олы юлның башыгына булсын. Менә бит нинди рәхәт мизгелләрне искә алып Рәхмәт, беттек. рәхмәт, искә алды дөрестән дә искә төшердегез. Инде әзгә кайтып килдек шул вакытка тагын. Шул концертка. Айнур, менә без сезне пародия остасы буларак та беләбез. Гадәттә кемнәргә пародия күрсәтәсез? Әйе, бу минем бер юнәлешем, бер хобби дисәк тә булыр. Инде төрле политик кешеләргә дип әйтик, политикада булган кешеләргә артистларыбызга ясарга тырышам. Һәм инде мәҗлесләрдә кабул чагында кулланам дип әйтик. Һәм инде мин аны теге үземнең төп юнәлеш дип әйтмәсем, ләкин инде бер кызык формат. Ага, менә пародия дигәч, инде хәзер пародияда ишетәсебез килә. Алайса әйдәгез, мин сезгә аны әйтмим, кемгә икәнен бит. Ага. Мин сезгә теләкләр телим, кем исеменнән сез аны бәлки үзегез аңларсыз, танырсыз. Ага. Хөрмәтле телевизор караучы дуслар, беләсә, Исәнбез. Аллаһка шөкер, менә бик матур җиргә килдек, кунакка, сезгә иң изге теләкләр телисе килә. Барысы да әйбәт булсын, татар теле менә шулай саклап, һәр вакытта да алга таба атларга, һәм инде мәдәниятебез өчен, менә шулай культурабыз өчен, менә шулай мине отмаган өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар. Менә бит бик зур рәхмәт, бу инде безнең хөрмәтле кешебез булды. Миңа калса, Әйе. безне карап утыручы тамашачыларыбыз әлбәттә таныганнардыр. Айнур, инде шуның белән тапшырубыз ахырына да якынлашты. Бик зур рәхмәт бүген шулай студиябезгә килгәнегез өчен. Без инде сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Һәм һәр вакыт шулай энергиягыз ташып торсын. Алда сезне бар тик яхшы яңалыклар һәм матур мизгелләр генә көтсен. Рәхмәт. Рәхмәт ясын. Бик зур рәхмәт, сау булышабыз. Матур очрашлар булсын. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Һәрберебезнең тормышында матур мизгелләр һәм матур бәйрәмнәр күбрәк булсын иде. Сау булышабыз киләсе очрашуларга кадәр.